Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Biz derslerimize devam etemiz. Hem Ramazan ayında orazadan tыш tagын üsteme ibadetler турында сөйләшәбез. Hem bugün шулай Аллаһның яраткан, Аллаһ риза булган bir күркәм ibadет турында сөйләшеп китербез инде. Hem bu ibadет türü инде Ramazan ayında tagын да күбрәк эшләнергә тиеш. Әмма ләкин инде Рамазан ayında гына түгел, мөселман кешесе менә бу гыйбадәтне һәр вакытта да кылып торырга тиеш. Чөнки бу ислам диненең инде бер яхшы күрсәткече. Ул нәрсә? Ул юмартлылык һәм ярдәмчелек. Менә мөселман кешесе һәр вакытта да юмарт булырга тиеш һәм ярдәмчел булырга тиеш. Шуңа күрә дә бигрәк тә Рамазан ayında biz Аллаһ биргән малны шулай Аллаһ юлында инде сарыф итәргә тиешбез. Садакалар биреп, яки ризыклар биреп, яки ифтарлар кылып, авызлар ачтырып инде. Һәм менә шуны инде үзебезне, шушы нәфесебезне, шушы саранлыктан сындырырга инде, буй сындырырга без инде кайбер аятларны, хадисларны укып китербез. Чөнки мөселман кешесе ул Аллаһ сүзен ишеткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисен ишеткәч, бәрабер ул уяна башлый һәм инде үзен инде бары этәрә башлый шушы изгелеккә инде. Һәм шуңа күрә шушындый мөбарәк айда шушы изгелектән мәхрүм булмасын өчен, саранлыгыбызны җиңер өчен, юмарт кешегә әйләнер өчен безгә менә бу хадислар һава кебек кирәк. Һәм бик күп аятларында, һәм Пәйгамбәрнең бик күп хадисларында үзенең өммәтен, мөселманнарны чакырды шушы юмартлылыкка һәм ярдәмчелеккә инде. Без инде бөтенесен дә укымабыз, кайберләрен генә алып китербез, чөнки бу аятлар, хадислар бик күп, һәм без инде кайберләрен генә алып китербез, чөнки менә бу ярдәмчелектә, менә бу юмартлылыкта, садака бирүдә монда бик күп файдалар ята. Монда малның бәрәкәте, монда тәнебезне паклау, монда малыбызны паклау, монда инде күп кенә бәла-казалардан, авыртулардан үзеңне саклау, Аллаһның инде ачуын басу, шушы садака сәбәпле инде гөнаһларның ярлыклануы һәм башка бик күп файдалар ята. Һәм кеше уйлый, садака биргәч, ул шушы садаканы алган кешегә генә ярдәм итү дип уйлый. Һәм үзенә бер нәрсә дә калмый дип уйлый. Менә бу ялгыш фикер. Чөнки һичшиксез садаканы кем ала, шушы ярдәмне кем ала, һичшиксез аңа ярдәм була. Аның күңеленә шатлык керә. Ул үзен кирәк ярагын ала син биргән садака белән, яки син биргән ризык белән туклана. Әмма ләкин бирүченең шушы биргән садаканың файдасы үзенә карата күбрәк алган кешегә караганда. Чөнки беренчедән малына бәрәкәт иңә. Аллаһ Тәгалә малына бәрәкәт бирә. Икенчедән шушы садака сәбәпле Аллаһ Тәгалә төрле авыртулардан, бәла-казалардан саклый. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы биргән садакасы өчен, шушы биргән садака бәрабәренә Аллаһ Тәгалә гөнаһларын гафу итә. Аллаһ Тәгалә үзенең инде ачуын баса. Һәм менә шушыга ирешер өчен, аңлар өчен без шушы аятларны, хадисларны укып китербез инде. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә иң беренче Бакара сүрәсеннән башларбыз. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсе 245 аятында әйтә: "Ман заллази юқридуллаһу қардан хасана файудаифуху лаху ад'афан касира". Валлаһу яқбиду ва ябсуту ва илейхи турҗаун. Аллаһ Тәгалә әйтә, кемдә кем Аллаһка күркәм итеп бурыч бирсә ди, ягъни бурыч бирү Аллаһ Тәгаләгә, шушы Аллаһ юлында инде садака бирү, Аллаһ юлында мал тарату. Ягъни нәрсәдән соң Аллаһ Тәгаләнең инде
Ахирәттә бирәсе ниъмәтләренә өметләнеп, шушы җәннәтне өметләнеп инде, дөньяда вакытта аның юлында үзенең кадерле малын сарыф итә икән, нәрсә булачак андый кешегә? Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Андый кеше күп мәртәбәләргә арттырып кайтарыр ди. Һәм алимнәр әйтә, менә бу күп мәртәбә арттырып кайтару, бу дөньяда да малга бәрәкәт бирә, малыңны арттыра, һәм ахирәттә дә инде арттырып нәрсә бирә? Җәннәт бирә. Сине шушы кыямәт көненең бурчу мәшәкатеннән азат итәчәк. Һәм менә бу аятта инде безне этәрә нишләргә? Шушы садақалар бирергә, Аллаһ юлында инде малыбызны сарыф итәргә. Һәм шулай 262 аятында Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллазина юнфикуна амвалахум фи сабилиллаһи, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wa la adhan lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun." Аллаһ юлында үзләренең малларыннан өлеш чыгаручылар ди. Һәм шушы садақаны, шушы ярдәм иткәндә инде чыгарган маллары артыннан ук битәрәүләр һәм рәнҗетүләр кулланмасалар, әгәр дә кешегә садака бирдең икән, яки ул синнән ярдәм сорап килде икән, һәм син аңа бирәсең, әмма ләкин биргән вакытта рәнҗетү сүзләре кулланасың икән, аны мыскыллыйсың икән, бу аятка кермисең. Чөнки Аллаһ та шарт итеп куя, шушы малны биргәндә ди, аның артыннан битәрәүләр булмаса һәм рәнҗетүләр кулланмаса ди, алар ди Раббылары каршында әҗерләргә ирешерләр ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә ди һичшиксез аларга ди зур әҗер саваплар бирер ди. Һәм кыямәт көнендә инде ди нәрсә ди? Алар бер нәрсәдән дә курыкмаслар һәм һич нәрсәгә дә кайгырмаслар инде. Һәм менә бу шулай кыямәт көнендә генә түгел, бу дөньяга да кагыла. Әгәр дә хакыйкый иман белән Аллаһ Тәгалә минем акчамны киметми, малымны киметми дип шундый ният белән шушы садаканы бирик, Аллаһ Тәгалә бер нәрсәдән дә курыкмаслар ди, һәм бер нәрсәдә кайгыру булмас ди инде. Менә бу безне инде шулай ук этәрә, әгәр дә без кешене рәнҗетмичә, мыскыл итмичә ярдәм итәбез икән, Аллаһ та бик әҗер саваплар бирә, һәм бездән куркуны алачак, һәм берне инде борчу, мәшәкать булмаячак. Әмма ләкин монда бер проблема бар, чөнки шайтан үз вәсвәсәсен кыла. Вәсвәсә кыла. Кая инде күпме акча сарыф итәсең ди, үзеңә калмый бит ди, факирләнәсең бит, малың кими ди. Әмма ләкин Аллаһ та киресенчә шушы мал бирүгә, садака бирүгә, ярдәмчелеккә чакыра. Шулай булганда гына син Аллаһның рәхмәтенә ирешәчәксең, Аллаһ та гафу итәчәк, һәм сиңа да шулай малыңа бәрәкәт бирәчәк. Әмма ләкин кызганычка каршы шушы Аллаһның, шайтанның вәсвәсәсенә бирешәбез, һәм күп вакытта инде садака бирүгә, мал чыгаруга куркып калабыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди 268 аятта шулай Бакара сүрәсендә: "Әш-шайтану я'идукумул фақр ва я'мурукум бил фахша, валлаһу я'идукум мағфиратан минху ва фадла, валлаһу васи'ун алим" ди. Нәрсә ди? Шайтан сезгә фақирлыкны вәгъдә итә, һәм яманлыкны әмер итә ди. Һәм чынлап та менә үзебезгә кайтсак, шайтан гел вәсвәсә кыла бит. Нишләп бирәсең? Үзеңә калмый, гаиләң бар, балаларың бар, туганнарың бар ди. Үзеңә калсын ди, бирмә ди. Һәм шушы яманлыкны, саранлыкны әмер итә. Әмма ләкин нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә киресенчә ул сезгә ярлыклауны, гөнаһларны кичерүне һәм фазиләтле мал артуны вәгъдә итә ди. Аллаһ киңлек һәм гыйлем иясе ди. Менә бу мал бирү, садака бирү, ул үзебезгә файда. Ул алучыга гына түгел, беренче чиратта аның файдасы күбрәк бирүчегә. Нәрсә ди? Мал артуны вәгъдә итә ди. Һәм Аллаһның рәхмәтенә ирешергә, гөнаһларны гафу ителүгә инде. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай малга бәрәкәт бирү, тагын да арттырып бирүне 272 аятында шушы Бакара сүрәсендә әйтә. Аллаһ Тәгалә
وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ وَمَا تُنْفِقُونَ مِنْ خَيْرٍ يُوَفِّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ дей. Нинди генә яхшы нәрсәдән дә өлеш чыгарсагыз да дей, бары тик үзегез өчен генә дей. Менә Аллаһ юлында инде малдан, акча беләнме, ризык беләнме, бүтән кирәк-яраклар беләнме, анда кием беләнме, бүтән төрле ярдәм беләнме өлеш чыгарсагыз дей Аллаһ юлында инде. Аллаһ та нәрсә дей? Бары тик үзегез өчен генә. Аллаһ Тәгаләгә кирәк, Аллаһ Тәгаләгә кирәк түгел, бары тик үзегез өчен генә. Чөнки Аллаһ Тәгалә бай, мохтаҗ түгел син садакаларга, ләкин син мохтаҗ. Аллаһ Тәгалә нәрсә дәвам итеп, өлеш чыгаруыгыз бит сезнең Аллаһның ризалыгы чагылган нурлы йөзен күрергә омтылуыгыз өчен ди. Нинди генә яхшы нәрсәдән дә өлеш чыгарсагыз да ди, аның хакы үзегезгә кайтарылачак ди. Һәм сезгә зулым кылу булмаячак ди. Аллаһ Тәгалә күрдегезме, ничә аятта вәгъдә бирә, шушы малларыгыз сезгә кире кайтачак ди, яхшылык белән ди. Сезгә беркем дә зулымлык кылмаячак ди. Һәм тагын бер нәрсәне аңларга кирәк. Менә без бу яраткан малны Аллаһ юлында сарыф итмичә, без бер ничек тә шушы тақвалыкка, изгелеккә ирешә алмаячакбыз. Кайбер кешеләр хәер бирә, үзенә кирәкмәгән, кайбырата сорауга чыккан әйберләрне, тормышта шундый гына вакыйгалар булды, әйтәсең генә балаларга шундыйрак мероприятие ясыйбыз. Һәм инде кайбер кешеләр бирә башлый, сорауга чыккан анда, брак булган анда, эшкә ярамаган әйберне хәер булсын әле дип. Юк. Син үзең дә куллана алмаган, үзеңә дә файдасы булмаган әйберне хәер итеп бирүдән берни файдасы булмый. Ничек инде ул аны син куллана алмагач, сорауга чыккач, ничек итеп ул куллансын? Ләкин кайбер кешеләр бар шул. Кайбер шундый кешеләр бар, үзе дә яратмаган, үзенә ошамаган әйберне бирә, һәм ул аны хәер булып дип. Юк. Үзең яраткан, үзеңә кадерле булган әйберне генә кешегә чынлап торып, сиңа да файда китерә, кешегә дә файда китерә торган кирәкле әйберләр генә, мал дигән садакалар генә Аллаһ каршында кабул ителә, һәм тақвалыкка син изгелеккә ирешәсең. Һәм моңа дәлил булып тора Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Гаймран сүрәсендә 92-нче аятта: "Лән таналул бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун, ва ма тунфиқу мин хай ва ма тунфиқу мин шайин фа инналлаһ бихи алим" ди. Яраткан нәрсәләрегездән садака итеп өлеш чыгармыйча, изгелек савабына ирешә алмассыз, ягъни тақвалыкка ирешә алмассыз ди. Дөрестлектә ди, сез нәрсәдән генә өлеш чыгарсагыз да ди, Аллаһ аның турында ди, белеп тора ди. Менә бу төп кагыйдә булырга тиеш. Менә безгә яраткан, без кадерле булган әйберләрне генә Аллаһ юлында сарыф итәргә тиеш. Әйе, ул файдалы сорауга да чыкмаган булырга мөмкин, сиңа кирәкмәгән булырга мөмкин. Вакытта бирә аласың, әмма ләкин шын бузык әйберләрне, брак әйберләрне бер нәрсә булмый торган. Син уялырга кирәк, моны кешегә бирергә. Үзең дә алып куллана алмагач, уялырга кирәк, аны кешегә бирергә. Һәм мондый рәвештә син тақвалыкка, изгелеккә ирешә алмыйсың. Һәм Аллаһ Тәгалә Сәбә сүрәсенең 39-нчы аятында әйтә: "Ва ма анфaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu." Аллаһ юлында нәрсәдә булса да сарыф итсәгез ди, ул аның урынына кат-кат арттырып, нәрсә бирер ди? Алмашын бирер ди. Ягъни нәрсә генә сарыф итмә Аллаһ юлында, акчамы, киемме, анда ризыкмы, бүтән төрле кеше мохтаҗ булган нәрсәләрнеме, Аллаһ Тәгалә сиңа аны арттырып бирәчәк ди. Һәм син инде кимчелектә калмыйсың ди. Менә безгә инде моңа инанырга кирәк, моңа төшенергә кирәк, әгәр дә без хакыйкый Аллаһка ышанган мусульманнар булсак. Бу инде кыскача кайбер аятлар булды. Мондый аятлар бик күп. Чөнки бөтенесен инде алып китсәк, бик озакка китә. Һәм инде кайбер хадисләрне дә алып китербез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте:
сәдақа бик күп чакырды, өммәтен инде бик каты этәрде. Һәм Бухари һәм Муслим җыентында килә торган бер хадисендә әйтә: "Иттақун нара валау бишакки тамр" ди. Уттан, җәһәннәмнән сакланыгыз ди, ярты хөрмә биреп булса да ди. Ягъни нәрсә дигән сүз? Шушындай әз генә, кечкенә генә сәдақа булса да инде биреп, шушы җәһәннәмнән сакланыгыз ди. Ягъни бу күрсәтә, бер сәбәп булып тора җәһәннәмнән, таму утыннан сакланырга. Нинди сәбәп? Сәдақа бирү. Һәм шулай ук Муснад имам Ахмад җыентында килә торган сахих хадисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Вәс-садақату туфи ал-хатия кама ятфи ал-ма ан-нар" ди. Садақа ди, гөнаһларны ди, сүндерә, юа, паклый ди. Гөнаһлардан инде ничек итеп шушы ут суны сүндергән кебек инде. Шулай садақа бирү безнең инде нишлибез? Гөнаһларыбыздан чистарынабыз, пакланабыз. Һәм садақа бирүнең тагын бер фазилаты бар. Кыямәт көненә бик иссе булачак. Һәм анда инде кирип качырга берни җирдә булмаячак. Анда кондиционер да булмаячак. Анда салкын шәйләр дә булмаячак кирип качырга. Әмма ләкин Аллаһның шәүләсе була. Әмма ләкин Аллаһның шәүләсенә инде эләгер өчен бер сәбәп булып тора, яшерен кеше күрмәгәндә инде садақалар бирү. Саб'атун юзаллимухумуллаһу фи зиллиһи яума ла зилла илля зилли. Шуның берсе нәрсә? Раджулан тасаддаqa би садақани фа ахфаха хатта ла та'лам шималуху ма тунфиq яминиhi. 7 төрле кеше ди Аллаһның күләгәсе астында булырды кыямәт көндә, иллә дә мәгәр аның күләгәсеннән башка бер нәрсә дә булмас ди, шушы исселектән качырга. Шуның берсе ди нәрсә ди? Шундый кеше булачак ди. Ул садақа бирер ди, шушы биргән садақасын ди хәтта сул кулы да белмәс ди. Ягъни бик каты яшерен булырга тиеш ди. Кызганыч бүген, әлхәмдүлилләh, бар мусульманнар күп садақа бирәләр. Әмма ләкин һәрбер адымын төшереп Instagramга куялар. Анда инде тараталар. Галимнәр рөхсәт итә. Әгәр дә халыкта, җәмгыятьтә гафиллек булды икән, шушы җәмгыятьне, кешеләрне әзрәк уятып җибәрер өчен ярый ди бер изге гамәлеңне күрсәтергә ди. Алар да инде каралай, бу бит изгелек эшли, менә ярдәм итә. Кая, миндә әзрәк мөмкинчелегем бар бит. Мин дә ярдәм итим әле дип ярдәм итәргә инде этәрер өчен. Әмма ләкин һәр көнне, һәр вакытта да куеп, монсы инде шушы хадискә бик туры килеп бетмәй. Чөнки без бер күрсәттек икән, яра куйдың, күрсәттең, этәрдең, хәмдүлләh. Әмма ләкин барлык һәрбер адымыңны, һәрбер изгелегеңне куярга кирәкми, чөнки үзеңә дә калсын. Чөнки бөтенесе рияга китеп, бөтен гамәле юкка чыгарга мөмкин. Шуңа күрә кыямәт көне шушы Аллаһның шәүләсенә керер өчен күбрәк изгелекне яшерен эшләргә кирәк. Әйткәнемчә, тагын бер кабатлыйм, дөрес аңларга кирәк. Анда бер-ике күрсәтеп аласың икән кешеләрне этәргә, монсы инде галимнәр рөхсәт. Әмма ләкин һәр даим үзеңә бер нәрсә дә калмаска мөмкин. Әгәр дә үзеңә калсын өчен кыямәт көндә булдыра алганча, шушы садақаны, шушы ярдәмне инде яшереп бирергә кирәк. Һәм иң күркәм үрнәк Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям булды. Һәм ул бер кашан да аңа сорап килүчеләргә юк димәде. Һәм Әнис радиллаһу анһу әйтә, сахаби: "Ма суила Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәллям аля al-ислам шәйъан илля атаһу." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нинди нәрсә генә сорамасыннар иде, ул бирә торган булды ди. Чөнки Пәйгамбәр асылда шушы бу Муслим җыентында килә торган хадис, һәм шулай икенче риваятта килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бер кашан да юк дип әйтмәде ди. Һәм бу иң күркәм сыйфатка ия булган кеше. Ул бер кашан да юк димәде. Һәм бездә менә шушы сыйфатны үзебездә булдыра тиешбез. Әгәр дә ул бездә бар икән инде, ул кеше сорый торган әйбер. Без ярдәм итә алабыз икән,
Без бирергә тиешбез. Мусулманга саранлык сыйфаты хас түгел. Ул кирсенчә юмарт булырга тиеш. Һәм кеше аңларга тиеш, бигрәк тә без бер качан да шушы садака ярдәм итү, ул малны киметми. Без аңа инанырга тиешбез. Бер нишик булырга тиешбез. Без инде аятларны да алдык, ләкин шушы аятларны тагын бер дәлилли торган, ныгыта торган хадис Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең Муслим җыентында килә торган хадисе бар. Ма нақасат садака минал мал. Садака ди малны киметми ди. Әгәр дә без Аллаһ Таала иман китердек икән, кыямәт көне ышандык икән, Пәйгамбәр хак Расул, Аллаһның җибәрелгән илчесе икәненә инде без ышандык икән, без бер шик булырга тиеш түгел, бу садака малны киметүгә. Чөнки кайбер кеше әйтә бит, ой, үземнеке дә юк инде. Әйе, син мөмкинчелегеңә карап бирергә тиешсең. Монда бер нишик юк. Әмма ләкин синдә менә бу садака биргәндә үземдә калмый дигән фикер булырга тиеш түгел. Сиңа чөнки ул әйләнеп кайтачак. Шушы мал рәвешендәме ул, сәламәтлек рәвешендәме ул, иминлек рәвешендәме ул, рухи тынычлык беләнме ул, балаларыңның сәламәтлеге, иминлеге беләнме ул. Без аны белмибез. Әмма ләкин ул барыбер кире әйләнеп кайтачак, аның инде файдасы. Нинди рәвештә икәнен без аны белмибез. Әмма ләкин монда инде бер мәсьәлә бар. Без инде дөрес әйтмәдем, бу мәсьәләдә диясем үрнәк булырга тиеш инде сахабаларыбыз. Иң беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде, чөнки ул һәрбер нәрсәне бирә торган булган, бер дә саранлыктан булган, һәм шуларга ияреп сахабаларыбыз булган инде нишләгәннәр? Алар Аллаһ юлында бик үзләренә булмаса да бер-берсе белән ярыша инде шушы садакалар бирә торган булганнар, Аллаһ юлында инде юмарт булганнар. Без бүген көндә без моны укып, күзләребездән яшьләр агып, гыйбрәтләнә генә алабыз. Чөнки бүген көндә инде мондый кешеләр бик санаулы гына. Һәм бармы юкмы икән әле? Чөнки без карасак үзебезгә инде бик кызганыч булып китә. Ни өчен дигәндә, нәһә аңларбыз. Бу хадис безнең Умар ибн Хаттабтан килә, Абу Дауд җыентыгында инде. Амарана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм ан натасаддaq ووافق ذلك مالا عندي فقلت اليوم أسبق أبو بكر إن سبقته يوما قال فجئت بنصف مالي قال فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبقيت لأهلك قلت مثله وأتى أبو بكر بكل ما عنده فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبقيت لأهلك قال أبقيت لهم الله ورسوله قلت لا أسابق إلى شيء أبدا دي. Умар радиллаһу анһу әйтә, бер вакытта Пәйгамбәр әмер бирде дә инде Аллаһ юлында инде шушы садака бирергә ди инде. Һәм дә миндә булган ди малны да җыйдым да ди, бер көнне ди шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең янына килдем ди. Һәм ниятләнем ди, чөнки Умар радиллаһу анһу Абу Бакр белән ярыша торган була. Чөнки беләбез, Абу Бакр бик каты изгелекләр кыла торган була. Һәм Умар радиллаһу анһу белән ярыша торган була. Нәрсәдә? Мал җыюдамы? Машинаның яхшылыгындамы? Йортның киңрәк булу узунлыгындамы? Киемеңнең кыйммәтле булуындамы? Телефоныңның кыйммәтле булуындамы? Юк. Юк. Нәрсәдә изгелек кылуда бер-берсе белән ярыша торган булганнар. Чөнки Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Ва тасабaqu бил хайрат" ди. Изгелекләр кылуда ди, ярышыгыз ди бер-берегез белән ди. Без бүген көндә нәрсә белән ярышабыз? Кемнең яхшырак машина, кемнең зуррак йорт, кемнең кыйммәтлерәк телефон, кемнең инде затлырак кием, без шуның белән ярышабыз. Һәм менә чагыштырыйк, бу дөньяда инде җәннәтләр вәгъдә ителгән кешеләр белән.
бар галәмгә исламны тараткан кешеләр белән ярышырга теләдем ди, һәм узасым килде ди Абу Бакрны ди, һәм килдем ди Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, ярты малымны китердем ди. Менә уйлап кына карагыз, ярты малымны китердем ди. Шушы садака итеп Аллаһ юлында. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сорады, гаиләңә нәрсә калды ди? Шуның хәтлеге әле калды ди. Ягъни ярты малын китергән, Аллаһ юлында инде садака биргән һәм ярты малын гаиләсенә калдырган. Һәм Пәйгамбер Абу Бакр радиллаһу анһу килде шушы малы белән. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сорады, Абу Бакр, син нәрсә калдырдың гаиләңә? Инде калдырдым Аллаһны һәм инде аның Расулын ди. Ягъни бөтен малын алып килгән, бөтен булган, уйлап кына карагыз. Без моны әле безнең заиф иман белән, заиф тақвалык белән, безнең акыл белән без моны аңлый да алмыйбыз. Кайберләр әле шик турыга мөмкин. Вот Алла сакласын, әйтмим инде. Алла сакласын. Сахабалар уйларга да ярамый андый фикерләр белән, кайбер шундый фикер акылсыз дип тә керергә мөмкин, ничек инде бер нәрсә калдырмый. Алла сакласын, астагфирулла. Ләкин булырга мөмкин. Кайбер кешенең шушындый нәфсе бузык булу сәбәпле, ләкин алар чынлап торып Аллаһка инанган кешеләр. Алар чынлап торып шушы җәһәннәмнең дә җәннәтнең дә хаклыгына инанган кешеләр. Һәм нәрсәдә Умар радиллаһу анһу ди? Шуннан аңладым икән, мин Абу Бакрны бер кайчан да уза алмыйм икән дип. Менә сахабалар нәрсә өчен борчылган, нәрсә өчен кайгырган. Без кайгырабыз. Бүген күршенең ие яхшырак, минеке начаррак. Аны узып тагын да яхшырак йорт салырга кирәк, яки бизәргә кирәк. Анда конкурентымның эше яхшырак бара, миңа да тагырак күбрәк акча эшли башларга кирәк дип, без шуның өчен без дөньяны да алып барырга тиеш. Хәйшиксез. Ләкин безнең кызганыч дөнья безнең кулда түгел, калбтә. Кызганыч бу. Һәм инде моны һәр кеше үзе белә. Һәм шулай Бухари һәм Муслим җыентыгында килә хадис, кутси хадис. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ тәала әйтә: "Анфи я ибни Адам, юнфиқуллаһ алейка" ди. Аллаһ тәала әйтә ди, эй Адам баласы ди, Аллаһ юлында ди сарыф иттем Аллаһның ди. Аллаһ тәала сиңа шулай ук сарыф итер ди. Ягъни Аллаһ тәала да сиңа мал бирер ди. Һәм шулай әйткәнек, садака бирү безне төрле бәла казалардан саклый дип, авыртулардан саклый дип. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Байхақи җыентыгында килә торган хадистә, "Дау мардакум бис-садака" ди. Авыртуларыгызны ди, авырткан кешеләрне садака биреп давалагыз ди. Садака бирү бер сәбәп булып тора икән, даваланырга, шифаланырга, Аллаһның инде давасы килүгә. Әгәр дә без авыртабыз икән, шулай сөннәт булып тора, күбрәк садака бирергә, мал сарыф итәргә Аллаһ юлында. Аллаһ тәала шушы садака сәбәпле инде сәламәтләнергә, безгә инде шифасын җибәрсен өчен. Күрәм, бу галимнәр әйтә, шушы хадискә таянып, даваланың бер төре ул садака бирү. Һәм кайбер кеше кайбер атта уйлый, бу садака бирү, мал бирү юмартлык сыйфатына ия булырга тиеш бай кешеләр генә, акчалы кешеләр генә, мөмкинчелеге булган кешеләргә. Юк, һәр беребездә нинди генә мөмкинчелек булса да тырышырга тиеш Аллаһ юлында инде садака бирергә, кешеләргә инде нинди булса ярдәм күрсәтергә. Чөнки аның акчасы булмаска мөмкин. Ләкин аның артык киеме булырга мөмкин. Акчасы булмаска мөмкин. Ләкин аның ризыгы бар ди, ул ризыктан бирәлә. Анда бәрәңге, кишер мәсәлән. Һәр кешегә бит инде бер төрле генә бирергә димәме? Һәм мохтаҗ кешенең мәсәлән 10 мең акчасы бар ди. Ана җитә икенче зарплатасына хәтлек 5 мең яшәргә, ЖКХ түләргә. Калган 5 меңен мәсәлән Аллаһ юлында сарыф итәләр. Һәм менә шушы биргән 5 меңе ул аңа Аллаһ каршында күбрәк саваплырак, әҗерлерәк һәм күбрәк файда китерергә мөмкин. Ничек анда берәр бай кеше анда
500 мең, 50 мең садақа биргәнгә караганда. Ни өчен? Чөнки бу өчен очка ялгый. Зарплатадан зарплатага яши. Ул 5 меңгә тагын бер нәрсә ала алай, әмма ләкин Аллаһка ышанып, Аллаһның вәгъдәсенә инанып сарыф итә. Аның монда менә бу ихласлыгы күбрәк. Анда бай кеше бирә, анда 50 мең, 500 мең уйлап та бирми. Тота да бирә булай дип. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә бу мохтаҗрак кешегә шушы 5 мең әзрәк биргән малга күбрәк әҗер савап бирергә мөмкин. Һәм шуңа күрә уйларга кирәкми бай кеше генә бирергә дип. Юк, өчен ялгый икән. Әйе, ул гаиләсенә калдырып күпмедер ашарга, анда кирәк-яракларына калдырып инде алганы кала икән, бәрабәр өлеш чыгарга, тырышырга тиеш. Әйе, без инде заиф бәндәләр, Абу Бакр шикелле бөтен малыбызны бирә алмыйбыз. Әмма ләкин инде бәрабәр без тырышырга тиешбез булдыра алганча, көчебездән килгәнчә, мәкаллә бар бит безнең халыкта. Юрганыңа карап аягыңны суз диләр. Менә шуның шикелле булдыра алганча инде без ничек булдыра алабыз? Юрганыбыз инде нинди зурлыкта, шуның белән инде без өлешебезне чыгарырга тиешбез. Чөнки бер дә бирмичә без саранга әйләнергә мөмкинбез. Саранлык ул мөселманга инде пак сыйфат түгел. Ул юмарт булырга тиеш. Һәм менә бу минем сүзләр түгел, моңа бөтенсә дәлил бар. Нәсәй җыентыгында килә торган хадистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, Абу Хурайрадан килә бу хадис инде. Сабаqa дирхам 100,000 дирхам ди. Бер дирхамды 100 мең дирхамны ди, узды ди. Ягъни савап бер дирхамды нәрсәне узды ди? 100 мең дирхамны нәрсәсе белән? Савабы белән. Савабы белән Аллаһ каршында дәрәҗәсе белән. Һәм сахаба сорады: "Кайфәзә я Расулуллах?" Ничек инде ул Аллаһның илчесе ди? Пәйгамбер саллаллаху нәрсә ди? "Раҗулун лаху малун кафир, ахаза мин ирдиhi 100,000 дирхам, тасаддаqa биха, ва раҗул лайса лаху илля дирхаман, фаахаза ахадухума фатасаддаqa бихи." Кешенең ди малы бик күп ди, бик бай кеше ди. Һәм алада ди шушы малыннан ди 100 мең дирхамны ди садака итеп бирде ди. Икенче кеше ди, аның малы юк ди. Аның бары тик 2 дирхам гына бар ди. Бары тик 2 дирхам. Һәм 1 дирхамын үзенә калдыра, 1 дирхамын инде садака итеп бирә. Ни өчен монда Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез аңлата күбрәк бирә әҗер савабны? Чөнки ихласлыгы күбрәк. Бәлки ул без белмибез, бай кеше дә әгәр дә ихластан бирә икән, һичшиксез Аллаһның инде әҗер савабын өмет итеп, Аллаһның ризалыгын аласы килеп, малына бәрәкәт теләп, гомумән җәмгыятькә файда китерүче кешеләрдән булып, шушы юмартлык сыйфатына ия буласы килеп, һичшиксез Аллаһ Тәгалә бирәчәк, күп итеп бирәчәк әҗер савап. Һәм ләкин монда бит инде әйтми максатын. Бәлки кеше күп итеп мал сарыф итә, бай кеше, әмма ләкин ул бөтенсә рия өчендер. Кешегә күрсәтер өчен, интернетка куер өчен. Бәлки бер нәрсә дә алмас. Бу мискин, ул мохтаҗ, шуны чыгаялган кеше. Ул ихластан бирә, үзенә дә юк, әмма ләкин бер өлеш кертәсе килә, файда китерәсе килә. Аллаһ динен инде яхшы як белән күрсәтеп инде алга җибәрәсе килә, шуның белән бирергә мөмкин. Шуңа күрә менә бу кешенең дә инде файдасы күбрәк булырга мөмкин. Һәм ахырдан инде аят белән тамамлыйсы килә. Аллаһ Тәгалә инде әйтә: "Ман ябхалу ва ман юбхал фа иннама ябхал ан нафсиhi. Валлаһу гани ва антум фуқара." Мухаммад сүрәсенең 38-нче аятында әйтә: "Кемдә кем саранланса ди, ул үзенә карата гына саранлык күрсәтә ди. Аллаһ ди бай ди, һәм сез фақирләр ди." Менә бу садақалар бирү, Аллаһ юлында мал сарыф итү үзебезгә кирәк. Саранландык икән, бер нәрсә дә алмыйбыз. Бар тик үзебезгә генә әйләнеп кайта. Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел безнең садақадан, без мохтаҗ.
һәм садақа бирү тагын да хәерлерәк, тагын да фазиләтлерәк фитнә вакытында, авырлык вакытында. Бүгенге көнгә дә туры килә, хәзер бүгенге вакытта. Ни өчен? Чөнки әйткәнемчә, менә шушы бай кеше белән рәхәтлек вакытында бөтен кеше бирә. Әмма ләкин авырлык вакытында үзенә дә юк, әмма ләкин булганыннан әзрәк өлеш чыгару, ул күпкә авыррак рәхәт вакытта садақа бирүгә караганда. Күрә, Аллаһ каршында. Чөнки менә бу кешенең хакыйкый иманын күрсәтә. Чынлап туры бу Аллаһка инанганын дәлилли, раслый. Тагын бер кабатлыйм, чөнки нәрсә? Рәхәт вакытта бөтен кеше бирә ала. Әмма ләкин авырлык вакытында бик сирәк кеше генә бирә. Чынлап торып инде кыямәт көне Аллаһка ышанган кеше генә. Әмма ләкин һичшиксез Аллаһ Тәгалә инде кайтарачак. Тагын бер кабатлыйм инде, кыскача гына шушы вагазыбызның инде дәресебезнең нәтиҗәсе. Нинди амал бирмә. Ул сиңа инде әйләнеп кайтачак. Нәрсә белән дидек? Сәламәтлек белән булсынмы, иминлек белән булсынмы, малның бәрәкәте белән булсынмы, һәм башка инде без дә белмәгән инде файдалар белән, фазиләтләр белән инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушы юмартлык сыйфатын бирсен ие, һәм безне ерагайтсын ие. Иң куркыныч булган саранлык сыйфатыннан тауфик бирсен ие безгә Аллаһ Тәгалә, хидаят бирсен ие. Малыбызны саранланмыйча Аллаһ юлында булдыра алганча инде сарыф итәргә кем ничек булдыра ала, һәм инде сәбәп булсын ие Аллаһ Тәгаләнең ачуын басып инде гөнаһларыбызны ярлыклап Фирдәүс җәннәтләренә керергә, һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне инде ачлыктан сакласын, һәр вакытта да шулай өстәлләребез мул булып, кирәк-яракларыбызга инде акчаларыбыз булып, факирлектән, мискинлектән сакласын ие. Һәм Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга хәләл кәсепләр биреп инде, Аллаһ Тәгалә риза булган һәм яраткан гына гамәлләр кылып яшәргә насыйп эйләсен ие. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.